менә бу безнең каз мае, менә ул суыткычта торган булуына карамастан, менә шулай катмыйча саклана торган. Менә аның консистенциясын күрсәтмәкче булам мин сезгә, нинди ул катмый торган булып тора. Каз майын кая кулланыла дигән вакытта, каз майын без гадәттә аны каз өмәләре булган вакытта әзерли идек бит инде, ноябрь айларында. Чөнки күпләп ул вакытта казлар асраганда өмәләр үткәрелә торган иде. Менә хәтердә бер кат мамык шәйләрен кергән вакытта инде бер казның майын алып, өмәчләргә ул вакытка инде кабартмасы да, кыймагы да әзер була хуҗабикәнең. Менә шушы майны алып, тиз генә майны эретеп, менә шушы кабартманы, кыймакны яисә шушы каз майына манып ашау гадәте бар иде. Каз майы бит инде шулай ук эшегән урыннарына, мәсәлән, салкында элек битләрне шулай каз майы белән нитеп җибәрәләр иде, уып җибәрәләр иде. Ул күрәсең шушы үзлеге дә бар аның, салкыннан саклый торган үзлеге дә бар. Монысы каз майы булды. Шулай ук менә безнең ат майы. Ат майы инде ул үзенә бер төрле май. Монда коллаген күп. Шулай ук бозылмый торган май булганга күрә аны безнең бабаларыбыз үзләре белән юлларга ала торган булганнар. Һәм менә монсысы безнең бәрән майы. Менә корбан сарыгыннан мин шулай ук эреттем. Аның иш майыннан ул үзенә төрле икенче төрле менә ак-ак булып тора. Бу бәрән майы. Күбрәк инде ул бәрән майы пылаулар пешергән вакытта кулланыла торган. Менә аның шушындай халәттә ул. Сары май инде ул. Менә сары май шулай ук өстәлдә торган вакытта да ул бозылмый торган майлардан исәпләнә. Ту майны шулай ук без саклау үзлеген әйтеп киттек. Ул саклана шулай ук суыткычта түгел, бүлмәдә.